Илеш игенчеләре ел сайын илебез өчен мул уңыш үстерә. Әлеге көннәрдә дә басуларда кызу көрәш бара. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре өчен сыйфатлы ашлык җитештерү төп бурыч булса, аны тиешенчә кондициягә җиткереп, яхшы итеп саклау Илеш элеваторы җәмгыяте җаваплылыгында. Алтын бөртекләр белән тулы беренче ылау элеваторга 1982 елда кабул ителгән. Бүгенге көндә әлеге предприятие Башкортстанда иң зур элеваторлардан санала. Монда ашлык Илештән генә түгел, башка районнардан күрше Татарстаннан да китерелә. Принимать урожай в этом году мы начали, в первых числах августа. За этот месяц мы приняли более 52 тысяч тонн зерна. В основном, конечно, основа зерна составляет, как и ячмень, это больше всего около 23 тысяч тонн. Потом пшеница более 20 тысяч тонн. 5-6 тысяч тонн у нас идет ржи, ну и горох и остальные культуры. Элеватор лабораториядан башлана, һәр автомашина аның аша үтә. Зараженный сарайбыз. Нелер куртлар, чекләр буларга тиешле бит менә. Шуннан соң влажнысын алабыз бит инде пробаны, аны влажнысы белән аерабыз. Например, 17-дән 22-гә тикле пшеница, 22-дән 28-гә булырга может. Тоннасына карап, 7 тонна китерә икән, 7 чашка шунда салып куябыз. Анан тагын килә икән машина, тагын шулай. Һәр бер машинадан бер ни алып саласыз. Җыеп барабыз да, шунда бөтен кичкене средний суточныйны чыгарабыз. Мондагы белгечләрнең төп эше килгән ашлыкны бар параметрлар буенча тикшереп, җентекле анализ ясап, аның классын билгеләү. Сертификацияланган лабораториядә моның өчен бар җиһазлар да бар. Быелгы елны яңа пневматик проба ала торган курылма урнаштырганнар. Лаборатория янында машина өзелмәй. Водитель Ирек Зөбәеров белдерүенчә, ул әлегә Шамратов крестьян фермерлык хуҗалыгыннан көненә 4 рейс ясап ашлык ташый. Тикшеренүләр үтү белән үлчәү этабы башлана. Монда зур тәҗрибә иясе Фәнә Шәрифуллина автоматик үлчәүләр ярдәмендә килгән ашлыкның авырлыгын, кайдан килгәнен теркәп бара. Фиксирует сразу компьютер. Этот компьютер передает все данные в контору уже. Бухгалтерия. Бухгалтер мы көріп тұра енді уже. Неше тонна кірген, вес, все уже көріп тұрамында. Күнгә ничә машина килә? Хәзер әзәйдер, күп киләдер, 120 ничәшәр машина киләдер. Арытаба инде ашлык автоприемникларга илтеп бушатыла. Тулысынча элеватор эшчеләре кулына тапшырыла. Яңгырлар күп яу, нәтиҗәдә ашлык дымлы булу сәбәпле киптерү җиһазларын хезмәтләндерүче операторларга да эш күп төшә. Киптерү процессы бердә туктап тормый. Районыбыз өчен сыйфатлы ашлык киптерәбез. Лаборантлар килеп тикшерәләр, влажностьны, без шуңа көйләп, газны көйләп ашлык киптерәбез. Быелгы елда икмәк сыйфатын кайгыртып, яңа флатум киптерү комплексын алганнар. Аны оператор Фирус Мизбахов күзәтеп көйләп тора. Noriyalar avtomatik endi ular o'shalar ular yog'alar oshib nakamagan sayin osqaniga tushkish bir o'sha tutra shaxtini u usta o'ringa mingashtasin yog'a avtomatik endi avtomat barsida siz bunda narsani kontrolda tutasiz, narsani qaraysiz, narsani kuzatasiz. Shulkana gazni qarayga aslında qaraybizinda temperaturani neydi Sortlarga бүленгән, киптерелгән, зарарлаудан махсус составлар белән эшкәртелгән бөртекләр ахырда саклау шахталарына кереп китә. Анда ул бик ятмый, билгеле вакыты белән җилләтелә, дымлылыгы, температурасы контрольдә тотыла. Барлык бу процесслар белән махсус компьютер программасы идарә итә. Хәзер беренче норяга, дальше беренче норядан китә сушилкага. Сушилкага барамында. Нория дигән нәрсә? Нория дигән ашыкны күтәрә ул. Ковшиклы менә шушындый нәрсә күргәнегез бармы шундый нория? Шул нәрсә күтәрә ул аны. Препараты менә банкаларны үздә шушы банкаларга салулар ашыкны. Салабыз шунда. Элеваторда бүгенге көндә 80 кеше хезмәтен сала. Аларның күбесе олы тәҗрибә туплаган, эшнең бар нечкәлекләрен яхшы белгән кешеләр, дип белдерә үзе дә гомерен элеваторга багышлаган баш инженер Фәрит Нәҗметдинов.
Билгеле булуынча, Илеш элеваторының үзенчәлеге аның Агыйдел елгасында үзенең причалы булуы. Узган елда күләмле инвестицион проект шикләрендә елгада тирәнәйтү эшләре башкарылды. Нәтиҗәдә ул 3000 тонна йөк күтәрүчәнлеге булган баржалар кабул итә башлады. Ашлыкны җибәрү географиясе күпкә артты. Во время навигации для нас открыты все пути, все порта мира. Мы можем, в принципе, грузить в любое место земного шара любую нашу продукцию водителей. Кроме того, есть многие другие культуры, такие культуры, как лен, которым наши пока сельхозтоваропроизводители не занимаются. Есть рыжик, который требуется стабильным спросом за границей. И поэтому есть в планах нашей компании, чтобы все-таки привести в порядок причальную стенку и причальное оборудование нашего предприятия. И в дальнейшем выйти все-таки на международный рынок и успешно торговать всеми этими культурами. Бүгенге көндә икмәк кабул итүче предприятие сатып алучылар белән килешүләр төзү өстендә ныклы эш алып бара. Димәк, озакламый Илеш икмәге белән тулы баржалар республика һәм илнең елга артериялары аша озатыла башлаячак. Алина Хазимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.